Ана ошында племенной птицеводческий завод Благоварский. Анда бар өйрәктәр. Һәр күрһәтәм. Фаворит. Нашла өйрәктәр. Ошо Агидель 34. Шулай ак кына өйрәктәр. Ошо черные белогрудый дигән өйрәктәр. Ошо мускусные утки дигән. Мына бик кызык. Кызыл һәм ак ике төсле. Башы кызыл, үзе ак. Һәм мына ошо өйрәктәр алар порода уток башкирские цветные. Төрле төстә булган өйрәктәр. Һәм анда бик кызык кына шапка кигән гымак өйрәктәр. Карагыз. Шулай матур гына кызык кына өйрәктәр. Мыналар утыралар. Бик кызык монда өйрәктәр белән. Улар хохлатые, белые, цветные дигән. Мин урыс телендә әйтәм, чөнки урысча язылган. А ошо кем? Ошо фазаны. Фазандар. Порода цесарок. Загорские белогрудые. Ошо цесаркалар. Һәм тагын индийские бегуны дигән. Мыналар. Кызык кына өйрәктәр. Бик кызык. Монда әйтергә кирәк, монда еф бик яхшы түгел. Бу заводта. Әмма ләкин кырарга була. Өйрәктәрдә. Өйрәктәр, кирәк-кирәк. Өйрәктәр, кирәк-кирәк. Мына шулай кызык өйрәктәр монда бар. Фаворит. Эй, фаворит. Ашырга теләһеңме? Ашырга белмә юк бит. Эй. Эй, ашырга теләһең. Хоралар. Хорайдар. Җитте. Ярай, хабугыз.